көннәр һәммәгезгә дә. Бүген почтага килгән хатларны барлап, якташыбыз Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Аклимә Әнвәр кызы Аюповага багышлап, аерым бер матур концерт кичәсен башларбыз. 13 октябрь көнне аңа 65 яшь тула. Шул уңайдан барча якыннары бергә җыелып, аңа йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булдылар. Беренчеләрдән булып тормыш иптәше Равил Хамзиевич бу теләк бәйләмнәрен ачып җибәрер. Икәү бергә тормыш сукмагыннан атлаганга 44 ел вакыт узган. Сине бит мин яңа чәчәк аткан килеш үземә яр иткән идем. Кадерлем, гаиләңдә иң өлкән кыз булганга, син миңа кияүгә чыкканда ук бар эшне дә булдыра ала торган уңган хатын кыз идең. Шул көннән алып мин үземне бәхетле итеп сиздем. Кадерлем, билгеле инде, минем холкым шикәр түгел. Сиңа әлеге 44 ел эчендә байтак әшәке сүзләр дә әйткәнмендер. Җитәрлек рәнҗетеп күңелеңне дә төшергәнмендер. Ләкин синең шул кадәр сабырлыгың таң калдыра. Син кабат-кабат мине барысы өчен дә бәһилләп, һаман күңелемне җылыттың. Якыным минем, барысы өчен гафу үтенеп, рәхмәт укыйм. Хәзер инде без олы яшьләрдә, ләкин мин синең күзләреңнән һаман якынлык, җылылык укыйм. Бел, матур сүзләр әйтә алмасам да, мин сине үземчә бик каты яратам. Ике кадерле кызларым өчен дә зур рәхмәт укыйм. Бер сүз белән әйткәндә, син минем янәшәмдә соңгы сулышыма кадәр булуыңны үтенәм. Юбилеең белән котлап, бары саулык телим. Үзе килгән бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган. Бүгенге без бигрәк кадерле. Аклимәм белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсә идек гомерне. Ылы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тар сукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Юбилеең синең котлы булсын, телим сиңа изге теләкләр, шатлыкта да, борчу килгәндә дә, бергә типсен йөрәкләр. Син булганда безнең өебезгә кояш кергән кебек. Рәхәт, синең белән очраштырган өчен язмышыма җаным, мең рәхмәт. Кадерле Аклимә Әнвәровна, тормыш иптәшегез Равил Хамзиевич сайлаган җыр күңелегезгә хуш килер дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Синең белән узын юлга чыктык, синең белән бергә күңелле, авырлыкны җиңеп куаныштык, эзләмәдек бер дә җиңелне. Икәү бергә генә бәхетлебез, икәү бергә генә бәхетле. Синең белән генә синең белән бу дөньяда таптым бәхетне. Икәү бергә генә бәхетлебез, икәү бергә генә бәхетле. Синең белән генә синең белән бу дөньяда таптым бәхетне. Сигәлтәләр аша бергә үттек, ни күрсәк тә күрдек бергәләп. Язлар, җәйләр кичеп үзебезнең күзебезгә кердек бергәләп. Икәү бергә генә бәхетлебез,
Яраткан әниләрен, сөекле әбисен, Аклима Әнвәровна Аюпованы 65 яшьлек матур юбилее белән ихластан, Мәскәү шәһәреннән кызы Лилия, кияве Дима, оныгы Илюша, кызы Илнара, җете җылы сүзләр белән кайнар кытлыйлар. Әни, әллә әйтеп бетереп буламысың никадәр без бәхетле икәнен? Син янәшә бездә булганда без һаман сабый бала. Без һаман күкрәгеңә сыенып, зарларыбызны сөйләп, шатлыкларыбыз белән дә бүлешә алабыз. Синең гүзәл бәйрәмең безнең өчен дә зур бәйрәм. Синең дөньяга тууың безгә Аллаһыдан зур бүләк. Кадерле бездән сиңа иң зур теләк саулыклы озын гомер. Гел шулай матур, ачык йөзле, шат күңелле булып, безне сөендереп, озын-озак яша. Оныгың сине шул кадәр көчле ярата. Әбекәй дигән сүзе авызыннан езелми яши. Әни, без кыз кеше, синнән гел үрнәк алабыз. Акыллы киңәшләреңне йөрәк түребезгә салабыз. Йокларга яткан чагымда Ходаебыздан гел сорыйбыз. Әниебезгә сау-сәламәт, бәхетле картлык юрыйбыз. Киявең дә, кызларың да сине бик хөрмәт итә. Оныгың да әби назын, әби кочагын көтә. Бар якыннарыңның да син хәлен белеп торасың. Туганнарың килгән чакта тәмле табын корасың. Әни, шын күңелдән сине тәбрик итәбез. Безнең белән бик озак яшәвеңне көтәбез. Син бит кояш, нурларыңның җылысында бик рәхәт. Барысы өчен әни сиңа зур рәхмәт. Хөрмәтле Аклима Әнвәровна, кызларыгыз матур юбилейгызга нык кайтырга да теләделәр. Ләкин замана таләпләре шул кадәр буш вакыт чыгармый ки. Шунлыктан алар сезгә күчтәнәш итеп Гөлназ Сираева башкаруында "Кайтабыз да китәбез" дигән җыр бүләккә салдылар. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Иң өлкән, иң кадерле апалары Аклимә Әнвәровна Аюпованы 65 яшьлек юбилее белән бер туган сеңлесе Халимә Әнвәровна, тормыш иптәше Фатих Киямович, Мәскәү шәһәреннән кызлары Гүзәлия, киявләре Рәис, оныклары Алина, Сызрын шәһәреннән кызлары Фәния, киявләре Фаил, оныклары Наргиза һәм Альмира, Яңа Терешка авылыннан бер туган сеңлесе Халидә Әнвәровна, тормыш иптәше Камил Гилманович, балалары Наилә, уллары Рамил, гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Алладан бәхет язган безгә гаиләдә апа-сеңел булып туарга. Син иң өлкәне. Шуңа күрә һәр чак безгә бар яктан да үрнәк өлгесе булдың. Якыныбыз, бүген дә без синең киңәшләреңне көн сайын кулланып яшибез. Синдәй киң күңелле, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кешеләрне эзләсәк дә таба алмассың бу дөньяда. Барысы өчен дә олы рәхмәт белдереп, матур туган көнең белән котлыйбыз. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык, авырлыклар үткәнгә. Кайчагында шаккатып куябыз. Әллә дибез апабыз кырыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларын өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көне. Менә бергә табын артында. Язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Кадерле апабыз, сиңа дип махсус җыр сайларга тырыштык. Кәефең күтәренке, тормышың матур, киләчәгең якты булсын. Без сине бик нык яратабыз һәм кайнар итеп кышып, үбеп калабыз. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның, җаннарыма дава белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга, туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән көчләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың.
Туган яктан жылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайда китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Аклима Әнвәровна Аюпованы 65 яшьлек юбилее белән Новоспасск бистәсеннән бер туган энесе Хамидулла Әнвәрович, тормыш иптәше Фәвзия Ибрагимовна, Чита шәһәреннән уллары Марсель, Самара шәһәреннән кызлары Юлия гаиләләре белән, Новоспасск бистәсеннән сеңлесе Фәридә Әнвәровна, тормыш иптәше Рафаэль Шакирович, кызлары Эльвира һәм Регина гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Тау кадәр түземлек, пигамбәрләр сабырлыгы, бар җиһан хатын-кызлары акылы һәм тәҗрибәсе туплаган асыл кешебез. Безнең иң өлкән апабыз син ул. Бәйрәмнәрне без барысын да яратабыз. Тик менә синдә юбилейлар, алар уникаль бәйрәмнәр. Шуңа күрә бүген бик шатланып бергә җыелыштык яннарыңа. Сөеклебез, бәйрәмең гади түгел. Син олыгайып әкрен генә киләсең, ләкин картаям дип уйлама әлегә. Сиңа яктан карап бары 50 яшь кенә биреп була. Үзеңне саклап, балаларың, оныгың өчен яшә инде хәзер. Бел, без сине бик нык яратабыз. Күпме сулар аккан инде, күпме җилләр искәннәр. Бер туганнар бер-бер артлы чит җирләргә күчкәннәр. Әти-әни дә юк хәзер. Буш безнең туган нигез. Бәйрәмнәрдә җыелышып, анда кайтып йөрибез. Яшәсәк тә шәһәрләрдә, өзелсә дә үзәккәй, әллә һаман тарта күңел туып үскән төбәккә. Инде менә берәм-берәм улыгаеп җитәбез. Ел артыннан елны куып тормыш елын үтәбез. Бүген Аклима апаның юбилеена килдек. Ихлас күңелдән тәбрикләп, бер котлыйк әле дидек. Сикелтәле сукмаклардан 65-ңне үттең. Шатландың, көлдең, борчылдың, сөендең, сабыр иттең. Уңганлыгың, булганлыгың җиңде бөтен киртәне. Хәерле була күрсен дип көттең һәрбер иртәне. Менә дигән кызлар үстердең, зурлап кияүгә бирдең. Балам диеп тырыштың син, бәхетле булсын дидең. Балдан татлы оныгың бар, тормышлары түгәрәк. Туган-тумачалар белән дус яшисез бергәләп. Сыналсаң да сыгылмадың, әле дә син бик матур. Тормыш җилләре каршында горур булдың һәм батыр. Котлы булсын юбилеең, авырмыйча гомер ит. Бу шигырьне гаиләбезнең бүләге дип кабул ит. Хәвеф-хәтәр, бәла-газа сезнең өйне тапмасын. Шир-сырхау дигән зәхмәтләр капкагызны капмасын. Без туганнар гомер буе гел аралашып яшик. Апам диеп, сеңелем диеп, ихлас күңелдән дәшик. Хөрмәтле Аклима Әнвәровна, матур шигъри юлларны шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз. Туган көнең белән апам диеп яздым күңел китабына. Кошлардан сырадым моңнар, сиңа диеп язган җырларыма. Якты киләчәкләр телим, гел шатлыклы көннән торган. Ашык йөзле минем апакаем, туганнарны туган итә торган. Якты киләчәкләр телим, гел шатлыклы көннән торган.
aşık yüzlü Minin apakayım Tuğanlarını tuğan ite tırgan Gümür ağışların sizem Tuğan günler kilip jitkende Tuğanlıqның көшін duyam Bir bizini sağınıp kütkende Tuğan günün bilen kutlap Бәхет сиңа үзі келсін Күңел жипләріңә тыйма Шатлық қуанышлар ғына тізсін Туған күнің білән құтлап Бәхет сиңа өзі келсін Күңел жипләріңә тыйма Шатлық қуанышлар ғына тізсін Туған күнің білән апам Құтылым сені, құтылым қадірлім Жиһанларға ишетірлік Бұл жырымда менің тілеклерім Құдайымнан сеңе сұрым Сәләмәтлік İsənliklər Bir bizə mərhəmətli bulsaq Qabul bulur bizning tiləklər Xudayımdan sənə sırım Sələmətlik, İsənliklər Bir bizə mərhəmətli bulsaq Qabul bulur bizning tiləklər Qabul bulur bizning tiləklər Аклима Әнвәровна Аюпованы 65 яшьлек юбилейы белән якын туганнары, двоюродныйлары, Шаряевлар гаиләсе, Мөршидә апа һәм Мигран абый, Абдюшевлар гаиләсе, Ирек абый һәм Равиля апа да бик теләп котлыйлар. Безнең туганнарыбыз Аллага шөкер күп. Шуларның арасыннан Аклимәбез иң якыннарының берсе. Бүген олы гаиләбездә зур бәйрәм. Шуңа күрә читтә калып булмыйча кунакка килдек. Якын күргәнегез өчен рәхмәт итеп, кардәшлекне алдыда югалтмыйча яшәргә насыйп булсын. Юбилейң көнне сиңа бәхет, шатлык, саулык телибез. Килеп керсәк, ачык күңел, тәмле сыйларың пешкән. Өч почмагың, бәлешең дә яңа табадан төшкән. Кулларыңнан гөлләр тама, бигрәк оста эшлисең. Балаларым рәхәтләнеп, имин яшәсен дисең. Без туганнар төрле якта сибелеп гомер итәбез. Бик еш кына җыелышып, шулай бәйрәм итәбез. Аклимәбез, чын күңелдән котлыйбыз сине бергә. Насыйп булсын барчабызга сау-сәламәт йөрергә. 65 түгел әле, 100 яшьләрдә җитсен. Балаларыгыз барысы да сезне бәхетле итсен. Равилебез белән икәү тигезлектә яшәгез. Хөрмәт белән тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез. Аклимәбез, тагын бер кат котлы булсын бәйрәмен. Кабул итеп алышы бездән шушы шигырь бәйләмен. Новоспасский бистәсеннән туганнар теләкләре. Бераз читтә торып торсын кыйммәтле бүләкләре. Апа сиңел мәхәббәте бер кайчан сүрелмәсен. Безнең туганлык җепләре нык булсын, өзелмәсен. Кадерле Аклима Әнвәровна,
бар хатларны да барлап, сезне бәхетле кешеләр рәтенә кертер идек. Чөнки туганлы кеше бай һәм бәхетле кеше диләр. Бу гомере буе шулай булсын. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Бушамай, ах душам, ой душам ой, биледе кайыш бушамай. Жырлап торам, биеп торам, күлеп торам, уйнап торам, ай җирләрем ошамай. Жырлап торам, биеп торам, күлеп торам, уйнап торам, ай җирләрем ошамай. Торам, уйнап торам, кай җирләрем ошамый. Җырлап торам, биеп торам, көлеп торам, уйнап